Людмила Ландының байтак шигырьләренә композиторлар, җырлар иҗат итәләр. Шуларның берсе шагыйрь, композитор, автор башкаручы Мансур Хәсәнов. Хәзер без аны түргә чакырабыз. Ул Людмила Ланның сүзләренә иҗат ителгән җырын бүләк итә. Рәхим итегез. Бер-ике сүз әйтеп килә. Менә шигырьләр дигәннән кайбер кешенең шигырен укыйсың, аның укыган мәлдә кие ишетелеп тора. Һәркайда мин үзем шулай сизәм инде аны. Менә Людмила Ланның безнең ул шундый шагыйрә, аны менә хәзер укыган шигырьләренә дә мин үзенчә тыңлап утырам. Минем уже башта көйләр уйный башлый. Менә шундыйрак киләчәктә Аллаһ теләсә тагын язарга булыр әле. Менә бүген безнең кичә атала күңелемә кояш керде мәне дип. Менә ул шигырьне мин беренче укыгачтан күңелдә көй туды. Шул көйгә салып, үзенчә бер стильдә дип әйтгән дөрес шалатып җыр яздым. Хәзергә шуны тәкъдим итәм. Күңелемә кояш керде мәне. Людмила Ланның сүзләре. Көй минеке. Премьера. Yaşırdım eli, yaktım sırla canlı giydim eli. Başkaları da bana kursun eli, yalmayıp hem gülüp yürüsün eli. Gönüldeki yaktım nurlu kıyaş, imanlıga bulur eli yoldaş. Saf bakışanlar bana gider yoldaş, şulay taralır bu sirli kıyaş. Kıyaşırdım eli, menen indikerler kurdum eli. Karaşlardan nurlar sibirgenin, nanlar yaktılıkka türüngenin. Günelime kıyaşırdım eli, dağınımla iler kurdum eli. Günüldeki neni kıyaşlardan vardın yanı nurga kumilgenin. Günüme kıyaşırdım eli, yaktırsınla canlı dedim eli. Başkaları da anı kursun eli, yılmayıp hem gülüp yürüsün eli. Kana sizge icad bulmuşlar.